Ремонт кірәсе йортларның барысы да ике катлы. Вахитов урамындагы йортлар территориясын өлкәннәр РТС ишек алдыда бирде. Йорт белән бергә картайган өлкәннәр ремонт барышына ихластан куана. 78'den beri халык тора, мен 91 елда килдем. Менә шушы килгәчтен 2 тапкыр мин бу тәрәзә астын ремонтладым инде. Менә 3нче тапкыр җимерелеп төште бу. Хәзер ремонтчыларга әйткән, без белмибез диләр. Менә шуны шушлай калдырмасыннар инде, ясасыннар. 25-нче йортта төзүчеләр эшне башлады инде. 1981 елда кулланышка тапшырылган йортта 21 фатир исәпләнә. Строймус җәмгыяте бригадиры Илхам Гәрәев кул астында бүген 4 ир-егет эшли. Вахитов 25 домында фасад эшләре башланып китте. Менә 18 апрельдән эшли башладык. Так, отна дәврендә эшләнде безнең сокол өлеше утепляция ителде. Һәм фасадка каркас кырылды да инде и яртысыннан күбесе эшләнде. 3 дом каралган. Ул дом битергә тиеш 8 августка. Һәм эшләнәчәк әле отмосткалар, ишекләр ачылачак. Без эшләрне строймус организациясе эшли, эшләрне төгәл һәм тизәп барабыз. Һәм сыйфатлы итеп эшләргә тырышабыз. 25-нче йортта эшләр төгәлләнгәч, бригада ремонтны янәшәдәге 11-нче йортта дәвам итәчәк. Бу йорт 1974 елда салынган булган. Биредә 16 фатирда 60-ка якын кеше яши. Ремонт нык кирәк була. Ишке якларга кергән вакытта тышыннан гына мотор утыра. Менә стеналар, ишке якка кирсәң, ундагы стеналарда кунак каршы алырлык түгел. Ватак җирләрен эләтләп бирсәләр, күңел булар. Ничә еллар ремонтка дип түләйбез инде без. Ел сайын түләйбез күпме акча. Хәтта тәрәзә асларын ясап бирсәләр, ана өскә ягын ясаганнар инде. Эшләгән эшләре мотор булып күренеп бара инде, мотор ишәгә. Бүтән үйләргә караганда да безнеке мотор күренә әле. Теге яктан, бу яктан да шулай булса инде. Мин килгәнгә 90 ничәдә килгәнем багымда күчеп. Шуннан берле түләп барабыз коммуналныйга. Ремонт килә дип сайын әйттеләр бит инде. Әнме хәл килеп җитте инде кичкә. Шуңа инде ана үзе җылыткычта куеп калды. Аны җылыткычта куйырга тиештер инде югыйсә инде без белмибез бит. Әнә куймыйлар менә шунысы гына күңелне бөтен кешене борчый. Менә шуңа хәзер үзе сатып алып, үзе куярга уйладык инде. Менә малайлар белән куеп калдырыйк дип инде пока сайдыны каплаганчы. Шундый ремонт сыйфатлыгын әйтеп, сәне миңне эшләп бетерсеннәр инде. Артларыннан бергә инде ние калмасын. Сүләп эрелек, аннан-моннан ремонтларлар дип. Капиталь ремонт программасына кергән йортларны металлы сайдинг белән тышлыйлар. Пушкин урамында күп фатирлы йортлар кебек фасад 3 төстәге калай белән эшләнә. Соры, караңгы соры һәм алтын имән төсендә. Мөслим стилендә күлмәк кигән йортлар районыбызның йөзен тагын да матурлап торачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.